Кулатка районының күп авылларында әби-бабайлардан калган гырыф-гадәтләрне саклап, бүгенге көндә дә аларны дәвам итеп яшәүче гаиләләр байтак. Яңа Мастяк авылында Юсуповлар гаиләсен нәкъ шундыйлардан саныйлар. Бүген аларның гаиләсендә олы бәйрәм. Яраткан әниләре, әбиләре Юсупова Әнисә Яхья кызына 85 яшь тула. Шул форсаттан аның якыннары ихластан кытлап, безнең тапшыру аркылы җылы теләкләрен җиткерәселәре килә. Улы Зиннәт, килене Фәридә, улы Загид, килене Суфия, улы Асигат, килене Роза, кызы Тәскирә, кияве Ринат, улы Тәфик, килене Венера, Әнисә апа хакында эчтәлекле хат язганнар. Яраткан әниебезгә инде 85 тулса да, ул үзенең яшьтәшләреннән җитезлеге, уңганлыгы белән уңай якка аерылып тора. Бит аңа үз вакытында зур авырлыклар да, югалтулар да кичерергә туры килгән. Сугыш башланганда әниебезгә нибары 7 яшь кенә була. Яхья бабабызны иң беренчеләрдән булып фронтка узаталар. 3 бала бер ана карамагында калалар әнкәйләр. Ачлы-туклы яшәп, алар нужа дигән әйбергә бөтенләй үк күнегеп бетәләр. Җиңү көне якынлашканда гына әтиләренең бөтенләйгә югалу хәбәре килә. Шулай итеп, аларның рәхәт тормышка карата өметләре тулаем өзелә. Ләкин андый кайгылы хәбәр дә, авырлыклар да бу гаиләне сындырмый. Әниебез барыбер туры юлдан атлый. Әтиебез Касым белән кавышып, бергәләп тормыш кырып җибәрәләр. 4 уллары һәм 1 кызлары дөньяга килә. 29 ел бергәләп, тату гына яшәп, безне белемле һәм тәрбияле итәләр. Әниебез хезмәт юлын авылның фельдшерлык, акушерлык пунктында санитарка булып башлый. Һәм шунда 38 ел намус белән хезмәт итеп, лаеклы ялга чыга. Әниебез әти белән гаилә кыргашта, гырыф-гадәтләрне саклап, кайнана-кайнатасын ташлап читкә чыкмый. 300 ел картлар да, яшьләр дә бер хуҗалыкта яшәп, бер-берсенә терәк булалар. Ахыр көннәренә кадәр әниебез аларны үз әти-әнисе сыман хөрмәт белән карап, соңгы юлларына да озатты. Бүген инде ул үзе дә, мин, кеше улы Тәүфикның гаиләсе белән бергә яши. Башка балалары да әнкәйнең Аллага шөкер, тулы тормыш белән яшибез. Өлкән улы Зиннәт Кулатка бистәсендә, Асигат һәм Загид Балакова шәһәрендә, кызы Тәскирә авылда үз янында яши. Кайда гына булмыйк, без әниебез янына еш кына кунакка кайтып, туган авылыбызны онытмый яшибез. Әниебез тормыш мәшәкатьләре белән бер рәттән дин юлы буенча да бара. Ул бер сүз белән әйткәндә, үзенә бар гүзәл сыйфатларны гына җыйган шәхес. Газизем, безне, балаларыңны өф итеп кенә, иркәләп кенә үстергән иң кадерле кешебез. Җаныбызның җылысында, күңелебезнең яктылыгында, телебезнең тәмлелегендә, йөрәгебезнең мәхәббәтле булуында синең дә өлешең бик зур. Иртән күз нурларың белән иркәләп уяттың. Кич бишек җырыңны җырлап йоклаттың син безне. Син сөйләгән әкиятләрне без әле дә яттан беләбез. Изге теләкләр тели-тели мунчага киткәннәреңне бүгенгедәй хәтерлибез. Тәмле телле, ата-аналы, алтын канатлы, бай дәүләтле, озын гомерле, бәхетле, тәүфиклы бул дип чаба идең безне. Бар да истә. Ә менә бүген сиздермичә әкрен генә 85-ң килеп җиткән. Без ихластан бу юбилей белән сине котлыйбыз һәм Алладан бары саулыклы, исәнлекле, иманлы гомер сорыйбыз. Туган көнең бүген әни, гомер тажын. Балаларың җыелганнар, якыннарың. Тәбриклибез сине әни, исән, сау бул. Тулып торсын истәлләрең һәр вакыт мул. Яшәле син безнең белән ширләмичә, хәл әхвәлләр сорашкалап көндәгечә. Без балалар кайтып йөрик яннарыңа, безнең кайту шатлык булсын җаннарыңа. Яшик һәр чак бергәләшеп, сау сәламәт, син исән сау булган чакта безгә рәхәт. Көндә булмый туган көнең, 85 яшь, яшәше син яныбызда тагын 100 яшь. Кадерле Әнисә апа,
Яраткан балаларыгыз сезне ихлас күңелдән котлап, бүләккә матур җырда юллыйлар. Бәхетле булыгыз. Баршалыгыз. Әнкәй безне сөннән алып кайткан, сөн суында юган иңелек. Ишек шырын көйләп төннәр буе, без үскәнне көткән дилмерек. Biz биш бала үстегән белән, игүсмәде биргә бышакта. Без әнкәйнең биш шатлы иде, биш кайгысы булды ай чакта. Biz биш бала үстегән белән, игүсмәде биргә бышакта. Biz әнкәйнең биш шатлы иде, биш кайгысы булды ай чакта. Biz үскәндә күпме борчылулар, күргән әнкәй гомер эчендә. Онытмабыз әнкәй мәңге сине, рәхмәт яусын барсы эчендә. Biz биш бала үстегән әнкәй белән, игүсмәде иргә бышакта. Biz әнкәйнең биш шатлыгы иде, биш кайгысы булды ай чакта. Biz биш бала үстегән әнкәй белән, игүсмәде иргә бышакта. Biz әнкәйнең биш шатлыгы иде, биш кайгысы булды ай чакта. Хәзер инде җиткән балалар без, кунак кына әнкәй яныңда. Онытмабыз әнкәй мәңге сине, рәхмәт яусын барсы эчендә. Санап кына бетерерлек түгел, әнкәйләрдән күргән игелек. Әнкәй безне сөннән алып кайткан, сөн суында юган иңелек. Санап кына бетерерлек түгел, әнкәйләрдән күргән игелек. Әнкәй безне сөннән алып кайткан, сөн суында юган иңелек. Biz биш bala үстегән әнкәй белән, игүсмәде иргә бышакта. Biz әнкәйнең биш шатлыгы иде, биш кайгысы булды ай чакта. Biz биш бала үстегән әнкәй белән, игүсмәде иргә бышакта. Biz әнкәйнең биш шатлыгы иде, биш кайгысы булды ай чакта.
Özənikəyinin bir şadlığı idi. İş qayğısı bulunub ay şahda, iş bəxti bulunub ay şahda. Әнисә Яхья кызы Юсупованы 85 яшьлек ылы юбилее белән ихлас күңелдән 10 оныгы Рамил, Вилдан, Юлия, Әлфия, Лилия, Ринат, Рөстәм, Лилия, Ләйсән һәм Илдар, 16 оныкчасы Лиана, Айдар, Иркен, Милена, Әминә, София, Данис, Артур, Илнар, Альберт, Рамил, Айдар, Искәндәр, Алим, Ислам һәм Амир яратып котлыйлар. Кадерле әбиебез, сөекле кешебез, инде 8 дистәдән артык матур гомер кичерәсең. Үзеңнең олы яшеңә карамастан, без кунакка кайткан сайын син тәмле сый-хөрмәтләр пешереп, безнең белән уртак сүз табып, заманадан калышмыйча барысын да аңлап, күңелләрне күтәреп, матур гомер кичерәсең. Әбиебезгә без сыкланып карыйбыз, анардан үрнәк алырга тырышабыз. Синдәй кешеләр бик сирәктер. Әбекәйебез озын гомерле булып, бәхеттә, шатлыкта, саулыгыңнан аерылмыйча, безнең белән бергә иманлы картлык кичер. Без сине бик нык яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Дәвәнинең тылымнары 2 якка үрелгән. Аңа 85 яшь тула. Шатлыкка күмелгән. Шаугыр килә безнең гаилә. Бүген бәйрәм итәбез. Әбекәйгә чәчкәләрне бәйрәм итәбез. Иң зур бәхет шулдыр бит ул. Йорт тулы балачага, әбиебез шатлыгыннан табын тирәли чаба. Әллә инде ул оныткан ничә яше тулганын, әллә күбәләктә яша сизеп бәхетле булганын. Кадерлебез, барыбыз да сине бүген котлыйбыз. Бүләгебез булып күркәм җырны сиңа юллыйбыз. Кадерле Әнисә Яхьевна, оныкларыгыз юллаган бар теләкләр дә чынга ашсын. Матур гомер бәйрәмегез котлы булсын. Бәхетле яшәгез. İngen nigezlere Bilmem kaçan miken salıngan Uzun bilen birge qartayganıdır Kalışmayım deyip sinen артыңнан İşek aşıp kilep kirsem eğer Her şağın tulan nur bular Çünkü şuşu ide dağlarım Ebisinin etirden unutular Uzgaltmağız desin uzuyumdan Bu negizde uzdığımırım Payşanğına gücülep turgan idi Yaşap kaldın hazır bir üzüm İşek aşıp kilep kirsem eğer Her şağın tulan nur bular Çünkü şuşu ide dağlarım Ebisinin etirden unutular
Sözler tabip bulmay Әллә инде телем бәйләнегән Яш чагыңда калын таланын араң Бүген ак мамыкка әйләнегән Ишек ачып килеп керсәм әгәр Һәр чагы